Редакциябызга Мәләүез районынан килгән был хат безнең күңелгә хуш ошы һүзләрдән башлана. Уны 1 мартта 90 яшьлек олы юбилейын байрам иткән Габделбары олатайның балалары язып ебәргән. Габделбары Әхмәдулла улы Исламғолов 1929 елда Мәләүез районы Муллагыл авылында туган. Үсмер сагы авыр һугыш елдарында үгез егеп, хабан һөреп, иген сәсеп, урман кыркып, барыһыла фронт өсөн тигән өндәү менән еңеүде якынайтып үткән. 1950 елдан һалдатка алына. Ватан алдындагы бурысын 4 ел буена үтәй. Габделбары Исламғолов Мәскәү өлкәһендә һава һөҗүме оборонаһы гаскәрләрендә хезмәт итә. 1954 елда туган яктарына кайтып, Агыйдел колхозына шофер булып эшкә урынлаша. Тырыш, эшсән егетте 1 елдан Стәрлетамакка тракторчылар мәктәбенә укырга юллайдар. Габделбары Әхмәдулла улы хаклы ялга сыккансы туган колхозында инженер вазифаларын башкара. Хезмәт ветераны һәм һугыш ветераны дигән дәрәҗәле исемдәре бар безнең әтиебезнең тей балалары. Әниебез Әминә Сәхиулла кызы менән 60 елдан ашу бергә яшәйдер. Безгә 4 балаһы, ен-янсәрдәре бүлә-бүләсәләренә һис туктамай ярдәм итәләр. Әтиен борынгы юлларны бала сагынан яхшы белә. Авылда бер йыйын мәҗлестә унан башка үтмәй, изге дугаларын кылып, авылдаштарга сәламәтлек теләп, иман кайтарып тора. Бунын берничә ел элек күмәкләп Муллагылда гыйбадәт йортын асуга ла өлгәштеләр. Габделбары Әхмәдулла улы авылда лаеклы ихтирам казанган кеше. Улы яшенә карамастан ул бүген дә хынатмай. Ил һәм республика хәл вакыйгаларын күзәтеп бара. Газет-журналдардан өзелмәй. Йорт куралагы эштән дә ситтә калмай. Телевидение тапшыруларын да даими карап бара ул. Хөрмәтле Габделбары Әхмәдулла улы, һезне матур гомер байрамыгыз менән котлайбыз. 90 яшьлек юбилей бәхете һәр кемгә лә бирелмәй. Һөйнесегезне ихлас уртаклашабыз. Киләсәктә лә балаларыгызның изгелеген тоеп, бәхетле тормышка кинәнеп яшәгез. Туган көнегез мөбарәк булсын. Барлык балаларыгыз исеменән Мәләүез галаһында яшәгән улыгыз Юнир Исламғолов хайлаган йыр бүләкте тапшырабыз. Тормыш кысагында, икәү яшь сагында, бер-беребезне өҙөлөп һөйгәндә, алтын көҙ көнөндә, баҫыу киңлегендә, ултырттыҡ беҙ яп-яш имәндәр. Алтын көҙ көнөндә, баҫыу киңлегендә, ултырттыҡ беҙ яп-яш имәндәр. Безнең ғүмер менән ярышып үтәймен, яшеллек каплай ерҙәрҙе. Икәү сәскән өсөн биреп йәшлек көсөн, еңәр улар ҡоро елдәрҙе. Икәү сәскән өсөн биреп йәшлек көсөн, еңәр улар ҡоро елдәрҙе. Ярһыу йылдар үтәр, яҡты яҙҙар етәр, шул аланға икәү килербеҙ. Ғүмер матур үтә, урман шаулап үҫә, йәшлек дауам
şavla bu yaşlık davami